22 октябрда Пирамида концертлар залында Әлфия Авзалова исемендәге беренче халыкара конкурс фестиваленең гала концерты узачак. Тәүге тапкыр уздырылучы фестивальнең үзенчәлеге нидән гыйбарәт? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы. Студияда Венера Аитова, исәнмесез. Татар җыр сәнгате һәм мәдәнияты дөньясында зур тарихи вакыйга. Әлфия Авзалова исемендәге беренче халыкара җыр фестивале. Сайлап алу турлары 20-21 октябрьдә Казан дәүләт сәнгать мәдәният институтында узачак. Фестиваль номинацияләре: вокал, хореография, нәфис сүз жанры. 22 октябрьдә гала-концерт Казан Пирамида. Фестивальнең оештыручылары Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы президенты кашындагы Мәдәниятне үстерү фонды, Казан шәһәр мэриясе, Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстанның халыклар дуслыгы йорты, Казан дәүләт мәдәният институты, Рус-Америка фонды һәм башкалар. Шундый зур масштаблы проект тәүге адымнарын ясый һәм шуның нигезендә Чишмә башында торучылар бүген студиябызның кунаклары. Бик шатбыз сезне сәламләргә студиябызда. Һәм иң элек сорауны Зөлфия ханым сезгә бирәсе килә. Әлеге гомумән проектның идеясы нидән гыйбарәт? Ничек туды? Ул идея туды безнең әниебез бу дөньядан киткәч, кыргын уздыргач, шуның турында уйлашып утырдык, гаилә белән, безнең гаилә белән. И менә идея шулай иттереп килеп чыкты да, и тотындык инде сорарга кешеләрдән, киңәшләшергә. Артистлар, кемгә барырга белмәдем иң башта. Слава Закич белән дә сөйләштем. Аллага шөкер, Венера хатна Ганиева әйтә, нәрсә кирәк сиңа, нәрсә белән булышыйм ди, әйт миңа. Мин әйтәм, мин белмим нәрсәгә тотынырга, нәрсәдән башларга. Ул зур эшне. И ул әйтә, ярый ди, борчылма, әйдә. Бергә, бөтенебез бергә эшләрбез. Бүген без монда бөтенебез җыелдык. Башлаган эш беткәч, шулай бит. Кешеләр кем миңа булыша. Венера хатына, чыннан да бу зур эш һәм зур җаваплылык. Әлфия Авзалова үзе дә ул бит шундый җаваплы карый торган һәм монда чыннан да ул башка ул кадәр конкурслар безнең бик күп фестивальләр, анда конкурслар. Менә монысы кайсы ягы белән аерылып торачаксың? Бик дөрес әйттегез, бик зур җаваплылык. Чөнки без Әлфия апа исеменә кызыллык, аның йөзенә кызыллык китергә безнең мөмкин түгел. Нәрсәсе белән аерыла? Әлбәттә, конкурслар күп. Һәрбер конкурс үзенең йолдызын ача. Һәм безнең инде төп максат, әлбәттә, менә Әлфия апа җырларын, аның иҗатын мәңгеләштерү ниятеннән эшләнә бит инде. Менә бу безнең бик матур чара булачак. Нәрсәсе белән аерылачак? Әлбәттә, монда әле бер конкурста булмаган 3 номинация була. Ул вокал, хореография һәм нәфис сүз. Нәфис сүз, ни өчен нәфис сүз? Чөнки Әлфия апа гомумән аның концертларында нәфис сүз, ул аңа бик зур әһәмият бирәдер, һәм ул бик өстенлек бирәдер шушы жанрга. Хәзер кызганычка каршы бу жанр югала башлады. Һәм инде без менә шул нисбәттән инде жанрны яңарту, аңа ниндидер яңа сулыш бирер өчен инде шушы нәфис сүз жанрында йолдызлар ачу. Безгә дә ул бик мөһим. Аннары 2 оркестр булачак. Ул Коротков, Валерий Коротков һәм инде безнең Рәсим Ильясов җитәкчелегендәге халык инструментлар ансамбле. Бу да инде бик шундый зур өметләр баглыйбыз инде шушы 2 ансамбль бер конкурста, гала концертта уйнау, аларга кушылып безнең җырчыларыбыз җырлау. Ул да бит инде җырчыларга кемгәдер әле ул яңалык булып торыр. Беренче тапкыр шундый оркестр белән шундый дәрәҗәле Әлфия апа конкурсында катнашу, ул әлбәттә бик ул бер онытылмаслык бер зур вакыйга булачак. Менә Хәмдин апа, монда бит инде сез шулай ук жюри әгъзасы, шулай бит. Сез нәрсәгә игътибар итәчәксез? Менә бүген бит инде чыннан да яшьләр төрле жанрда җырлыйлар. Кемнәрдер академ тавыш белән җырлыйлар. Шулай бит тавышы булган кешенең әле һәрберсендә моң юк, моң булган кешенең һәрберсендә зур тавыш юк. Сез нәрсәгә игътибар итәчәксез? Игътибар итәчәкмен. Иң беренче үзебезнең милли көйләребез
яңгырашына игътибар итәчәкмен, чөнки соңгы вакытта инде үзегез дә күреп торасыз, безнең өчен халыкчан җырларыбыз әзрәк кенә югалыбрак бара дип әйтсәм дә, теге дөрес булыр дип уйлыйм. Әлфия апа бит инде ул гомер буена безнең халыкның үзәгенә үтеп керерлек җырлар җырлады. Җаны тәне белән. Аның һәрбер җырлаган җыры үзе бер спектакль иде. Һәрбер сүзе, бөтен нәрсәсе аңлашыладыр. Менә шушы иң югары дәрәҗәдә башкару осталыгы Әлфия апаның. Без бу традицияларыбызны дәвам итәргә тиешбез. Безнең ул бурычыбыз. Әлфия апа алдында безнең дә бигрәк зур бурычыбыз, чөнки без аны тыңлап үстек. Аңа карап без әйтергә кирәк. Менә мин үзем аңа карап җырчы булдым дип әйтәсем килә. Аңардан күпме менә шушы җырлау осталыгын сәхнә артларыннан чыгып карыйдыр. Бергә концертлар эшләргә туры килде. Җыелма концертларда ул безнең солянка дип атала. Менә шул солянкаларда бергә аның үзенең үзе тотышы, үзенең үзе ничек җырларга кереп йөзүе, инде шул хәтле аңардан ниндидер сихри энергетика бара иде. Менә аны әйтеп аңлату түгел, менә сихри дөньяга кереп китәсең. Аны тыңлаган вакытта. Мин бигрәк тә үз гомеремдә Әлфия апаны яраттым, нык яраттым. Иң беренче мин аны Кызыл таң газетасында аппак күлмәк киеп, шунда Башкортстанда рәсемен төшереп, безгә гастрольгә килгән икән дип иң беренче күрдем. Әлфия апалар килсә, безнең сулышыбыз кысыла иде. Әлфия апаны беренче оперный театрда күрдем. Каяндыр ял итеп кайткан иде. Теге кояшта кызынган, матур шундай. Репетициягә килгән вакытта күрдем. Мин аңа гашык Әлфия апага. Менә бу чыннан да һичшиксез, әлеге кичтә дә хатирәләрсез булмас. Венера ханым, кемнәр тагын катнашачак шунда? Әлбәттә, безнең гала концертта иң беренче премия лауреатлары булачак һәм алар белән бер рәттән безнең инде сәнгать осталарыбыз да тамашачыны шатландырачак. Аннары безнең географиянан әлбәттә әле мондый география бер конкурста да булганы юк. Монда Америкадан, Индиядан, Үзбәкстаннан, анда Казакстаннан, анда географияны карасаң, шаклар катасың. Димәк безнең ни өчен монда менә чит ил безнең там катнашчылары бихисап дип әйтәм инде. Анда Америкадан да 15ләп кеше килә, 10лап кеше анда Индиядан киләләр. Чөнки бу Кытайдан менә бу бердән-бер безнең фестиваль конкурсы, ул Европа ассоциациясына кергән. Конкурслар ассоциациясы бар бөтен Европада инде. Менә хәзер анда интернетны ачсаң инде, компьютерны һәм җыйсаң анда Европадагы конкурслар дип, анда Милан, анда Финляндия, Англиядагы конкурслар белән. Аның саллы конкурс була. Шунда бер рәттән анда чыга Казан конкурс имени Альфия Авзаловой. Безнең чит илдә бит менә сәнгатькә гашык гомән кешеләр бик күп. Һәм алар әлбәттә менә бәлкем Казанны да күрәселәр киләдер. Аннар инде Зөлфия ханым, Равил абый димен, абыйым миңа. Равил әфәнде, алар Америкада бик озак еллар яшәделәр бит инде. Алар инде менә ничек аннан дуслары да килә. Халыкара масштабта үткәрү юкка гына түгел, шулай бит. Менә Гүзәл ханым, сезгә сорауны бирәсе килә. Һәм менә апайтты, менә тын ала алмый тыңлап тора идек дип инде Әлфия апаны. Менә сез шушы конкурстан нәрсә көтәсез, нәрсәгә игътибар бирәчәксез? Менә беләсезме? Нинди булырга тиеш катнашучылар? Катнашучылар менә сүзнең тәмен белергә тиеш. Менә Әлфия апа сүзнең тәмен беләдер ул. Сүзгә бит бөтен бик күп нәрсә керә. Анда
табигатьнең матурлыгы да, сөю хисләре дә. Анда Әле бит ихласлык бар. күз Менә Әлфия яшьләре апа гына дә, хас әйе. булган шул дәрәҗәдә ихласлык. Шулай. Менә шул сүзне сәнгать итә белү, аны ничектер менә сүз сәнгатен һәр кемгә менә шулай йөрәгенә барып җиткерү, менә шундый катнашучылар булса, бу инде безнең өчен зур бәхет. Аннан соң шуның өстенә дикциясе да әйбәт булса, сценическое обаяние дип әйтәләр бит, сәхнә матурлыгы булса, шуның өстенә менә Хәмдүнә әйтте. Энергетикасы да, харизма ул башка, энергетикасы ул бит бөтенләй башка. Кайвакыт басымда дөрес ясамыйлар кешеләр, менә логикасы да юк төсле, фикердә ничектер ни, менә энергетикасы белән ала бөтен залны, менә Әлфия апа кебек ул чыгадыр, и беренче минуттан ук бөтен зал аның кулында иде. Менә шундый кешеләр булса инде бу конкурсның дәрәҗәсе үсәчәк. Гомумән алганда Әлфия Азалова исемендәге беренче халыкара фестиваль конкурсның тагын нинди үзенчәлекле яклары бар икән? Моның турында сөйләшүебезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну ноктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без инде беренче мәртәбә уздырылучы Әлфия Авзалова исемендәге беренче халыкара фестиваль конкурсның гала концерты хакында сөйләшә башладык. Һәм гомумән әлеге фестиваль конкурсның аслы нидән гыйбарәт, нәрсәгә игътибар итәчәкләр. Безгә инде жюри әгъзалары бераз ача башладылар серләрне. Менә Рөстәм абый, сезгә сорауны бирәсе килә. Гомумән алганда мондый зур фестивальләрне оештырганда продюсерлар гомумән булмыйдыр инде. Менә сезнең өчен монда катнашу, шундый зур эштә нәрсә ул? Менә аларның бит беренчедә иң беренче хәтта шушы реклам роликтан да күренә, аларның яңаша караш, яңаша фикер. Менә ул нәрсә эшләргә белми дип әйтте Зөлфия. Беләләр алар. Алардан менә аларның җитәкчеләреннән фикерләр, тәкъдимнәр ташып тора. Аларны эшләргә генә өлгергә кирәк. Шуңа күрә алар гомумән яңа күренеп тора инде аларның бөтен дөнья буйлап йөргәннәре дә, чөнки аларның яңаша караш. Бөтенләй икенче төрле аларның менә шушы фестивальләргә. Хәтта менә бик күп әйберләр эшләдек, менә инде монда алып килдек, бик затлы мәсәлән шушы дисклар эшләдек без аларның белән комплектлар топламада. Зөлфия ханым хәтта алып килгән. Ул әле моңа кадәр Каян моны алырга була? Менә безнең тамашачыларыбыз өчен дә бу бит һәр татарның и түрендә булырга тиешле шундый зур хәзинә, шулай бит. Мондыйның әле булганы чыкканы юк я. Һәм менә тагын бер төрлесе барымы? Тамашачыларыбызга күрсәтик, кая алырга мөмкин булачак? Алырга мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Мөмкин булачак, Алла берсә шушы фестивальләр. Икенче выпуск эшлибез шундый. Менә аны эшләгәндә дә без булай гына түгел, мәсәлән Зөлфия белән сөйләшеп утырганда шулай итеп, анда чөнки менә Әлфия апаның биографиясендә бик күп кенә төгәлсезлекләр бар. Кемдер әйтә Башкортстанда туган, кемдер әйтә Актарыштанда туган, кемдер Калташы, кемдер Краснокамск. Без аларның төбенә төшеп, biz аны биографиясын төгәлләрәк иттереп, аның биографиясын язып куйдык инде. Шуңа күрә анда моңарчы бер кайда да басылмаган фотолар, архивлар, бөтенесе тупланмасы бар. Әле аның менә Аллага шөкер хәзер аның китабы әзерләнә шулай ук. Аның менә кемнәр эшләгән, бөтенесеннән без шушы аларның истәлекләрен җыябыз. Бөтен Россия, бөтен дөньядан дип әйтергә кирәк инде кемнәр Ул инде аның туган көненә, Алла берсә январ айына әзер булачак. Әзер була. Шуңа күрә менә һәм башкалар аларның аерымлыклары, фестивальләр күп дип, менә аңа да ул фикергә мин каршы, фестивальләр күп түгел бездә. Ул тагын да күбрәк кирәк. Чөнки мәсәлән, менә татарча рок фестиваль юк. Бардовский, например, татарча бар фестивальләр, ул юк. Һәм башка бик күп кенә фестивальләр әле безгә җитми. Шуңа күрә фестивальләр кирәк, тагын да күбрәк кирәк. Һәм менә үрнәк, бөтенесенә үрнәк, булар инде мәсәлән Әлфия апа фестивале дөрестән дә ул бөтен дөнья, без дөнья фестивале дип әйтәбез, ләкин алар күбесе әле үзебезнең Казанда гына уза, Казан тирәсендә генә диге. Менә бу чынлап торып та инде шундый үрнәк фестиваль. Менә Венера, мин дәвам итеп әйтәсем килә, Зөлфия белән Равил, алар бик күп еллар чит илдә яшәгәннәр, Америкада. Һәм менә шушы дисклар, алар Голливуд
йолдызларның дискларына нигезләнеп эшләнгән. Менә әле бер Хәтта әйбәтрәк тә конкурста менә мондый әле материаллар, мондый дәрәҗәдә әле ул китап, ул буклетлар дисеңме. Аннары һәрбер катнашучыга анда бейджиклар була. Һәрбер гомумән менә мондый алар бик таләпчән булды. Ул теге чит ил югарылыгындагы Нәкъ Әлфия апаның үзе төсле шулай бит. Нәкъ Әлфия апаның үзе төсле. Нигә үзенә таләпчән иде. Зөфәр апа, менә бу китапларга бит сезнең өлешегез дә кергән. Минем анда өлешем, минем анда чыккан мәкаләләремне мин җибәрдем инде оештыручыларга, бары шулай гына, ләкин мин журналист гомерендә Әлфия апа белән бик күп әңгәмәләр кырдым. Алар һәммәсе шаян иде, алар һәммәсе шундый ихлас иде. Минем бер кызык шундый бер формат бар иде минем журналда эшләгәндә алып бара торган, теге кыска резюмелар инде. Анда минем Әлфия апага язып куйган бер сүз бар иде шундый. Актаныш басмаларына басып үскән кыз. Менә кыска гына шундый теге шаян яшь кызларны бәреп җыгарлык темпераментка ия, яше билгесез дип язылган шундый. Чөнки Әлфия апа яшен әйтмидер бит инде ул. Менә минем уемча аның менә бу фестивальнең, бу конкурс фестивальнең мин аны әле күрмәдем, мин инде әлбәттә барачакмын, минем чакыруым бар, Зөфия ханым безгә бирде. Безгә минем уемча бу фестиваль ихласлык белән һәм темперамент белән аерылып торырга тиештер. Һәм инде Әлфия апа бит инде олы яшькә җитеп безнең арабыздан китте, ләкин ул һәрвакыт бер яшь бала холкы бар яның. Менә шушы ул аны кабатлап булмый, ул табигатьтән бирелә, салына теге кеше үзенә яши, ләкин кирәкмәс теге пафосны сеңдерми, кирәкмәс менә шундый вак-төякләрне сеңдерми, теге медальләрен асып куймый, ләкин ихлас бала булып кала. Менә мин ул фестивальдәгездән, сез оештырган фестивальдән шуны көтәм үзем, шәхсән, һәм темперамент әлбәттә. Аннан соң тагын бер ягы, мин ышанам инде шулай дип, Әлфия апа һәрвакыт әйбәт киенә иде. Менә сәхнәдә аның бернинди артык әйберсе булмый иде, ул артык үзенә бер нәрсә асмый иде. Аның менә кызлары киендергәндер инде, чөнки кызлары Америкада яшәгәч. Ләкин Әлфия апаның бер үзенчәлеге ул һәрвакыт зәвыклы киенгән була иде. Менә минем уемча бу дагы бик мөһим дип уйлыйм мин. Әлфия апаның конкурсында. Инде аның мәсәлән тавыш мөмкинлекләрен, халыкчанлык, монда инде ул хакта сүз булды. Мин темперамент, ихласлык һәм менә шушы балалыкта көтәм әле монда катнашучылардан. Енді әлі біз репертуар хакында сөйләшмәдек. Менә репертуарга килгәндә кемнәр сайлый, нинди җырлар монда ишетәчәкбез? Әлбәттә, һәрбер конкурсның аның таләпләре була, шартлары була һәм монда инде әлбәттә иң беренче чиратта, беренче урында Әлфия апа репертуарындагы җыр. Халык җырымы ул, ретро җырмы, һәм инде икенче әсәр инде конкурсантларның үзенең теләге. Нинди теләк, икенче җыры үзенең теләгенә таянып сайлый ала инде. Әлбәттә, Әлфия апаның җырлары берничә буынны тәрбияләде, берничә буын тәрбияләнде аның җырларында. Инде монда төп максат инде менә шушы җырларны югалтмыйча, менә аның иҗатын, аның җырларын югалтмас өчен менә аның бозмыйча аны исемен мәңгеләштерүнең бер чарасы дип әйткән инде менә безнең әңгәмәнең башында. Менә көтеп торабыз инде нинди безнең ачышлар булыр икән яшьләр арасында. Мәсәлән, монда гран-при да булачак бит, шулай. Гран-при да булачак. Булырга мөмкин шундый хәл. Менә әйтик, беренче менә шул конкурс фестивальдә лаек кеше булмады. Менә шул монда бит шул таләпчәнлек турында сүз булыр, шулай. Бәлкем без монда тартып сузып гран-при бирергә җыенмыйбыз. Монда дөрестән дә чын мәгънәсендә лаек кеше булырга тиеш. Монда безнең жюри әгъзалары бик көчле, барысы да безнең исемле, шундый абруйлы. Хөкемдарлар кемнәр? 22 кеше. Менә 3 номинациягә бүленә бит инде безнең һәм һәрбер номинациянең үзенең профессионал жюри әгъзалары булачак. Нәфис сүз осталары, аннары хореография, бию өлкәсендә шундый әйтик инде мастерлар. Әлфия апа белән бәйле кешеләрме, мәсәлән, аларның белән таныш кешеләрме, аны үз иткән кешеләрме, я булмаса бар тик үз эшләренең сталларымы, белмәгән, таныш булмаган кешеләр дә бармы? Таныш булмаган кешеләр, алар да бар, төрле кешеләр бар. Берничә кешене бәлкем атап узырсыз? Менә мин сезгә әйтәм, Аллаһка шөкер, менә Венера хатна, Хәмдүнәбез, Миләүшә Тәминдарова, Рашид Сабиров, Гүзәл Мустафина, Айрат Хаметов, Лейсан Хаметова, анары хореографическое училище имени Вагановой бетергән Петербургта,
балерина Ирина Сабитова була. Икенче педагог. Шанжунь була Китайдан. Америкадан келе всемирно известный продюсер Марина Ковалева. Ол Нью-Йорктан келе мында. Өзі қарый. Ол Филипп Киркоровларны Америкаға кетірген кіші. Бірінші мәртебе Игорь Крутойларны кетірген кіші. Ол әйтті, мен өзім келем, өзім қарайым, меңа бек қызық деді. Бүгінгі тапшыруны... Америкаға кетеді. Бегі шақсалар. Ұныттым әйтірге тағын, міне Нұрбәк Батулла бұла. Яшьләр үзебезнең сәләтле яшьләрдә шулай ук. Була. Ну, ғафу итегез, кемне ұныттым әйтірге. Без моны инде белә алырбыз 22 октябрь көнне барсында белә. Сюрприз булсын ул. Сюрприз булсын. Бүгенге тапшыруны бу катнашучылар карамаслар яхшырак булыр дип уйлыйм, чөнки бу кадәр җаваплылык, шундый таләпчәнлек борылып китергә дә мөмкиннәр. Венер хатыны без әле әйтмәдек, менә җиңүчегә соң менә мотивация, нәрсә көтә җиңүчене, иң мөһиме. Җиңүче безнең конкурс нәрсә белән аерылып торачак. Без монда bütün һәрбер конкурста бит инде ниндидер кубоклар бирәләр. Монда ул әйбер булмаячак. Монда булачак шундый затлы, зауыклы медале. Анда алтыннар белән, көмеш белән эшләнгән инде. Әле андый медальнең булганы юк. Аннары дипломга килгәндә, диплом шулай ук Голливуд йолдызларына тапшыра торган, шундый аларның дипломнарына нигезләнгән шундый форматта, ул дипломларның матурлыгы. Алар инде һәрбер конкурсант аны инде үзләренең сервантный шкаф киштәләренә куеп тутырлык шундый матурлыкта. Аннары инде Монда гомумән бит әле беркем дә бүлексез калмый. Һәрбер катнашучы. Катнашкан кеше дә бүлек ала. Була ул лауреат, була ул дипломант, була ул просто гади катнашучы гына. Чөнки конкурска монда безнең 15 яшьтән алып, безнең монда яшьүсмерләр, яшь балалар кертелми, монда инде менә шундый профессионал дәрәҗәдәге инде колледж студентлары, анда менә шулардан башлап инде менә анда 55-60 яшьлек шундый иҗатка, җыр сәнгатенә, Әлфия апа иҗатына гашык булган катнашучылар килә инде. Алар бик күп. Монда бер 400 катнашучы була. Менә ничек менә 2 көн без сәнгать мәдәният институты безнең инде анда инде иртә белән кадәр эшләрбез, 2 көн һәм инде менә гала концертны битәре югары дәрәҗәдә. Шәмбе көнне без инде аның нәтиҗәләрен күрә алачакбыз. Зөлфия ханым, гомумән алганда менә Әлфия апаның шушы җырларын, аның турындагы хәтерне мәңгеләштерүдә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш дип исәплисез? Дәвамчылары булу? Конечно. Менә әнинең ул ярата иде, менә ул бик ярата иде яшьләрнең менә җырлыйлар яшьләр. Шул например, хәзер шул күбәлегемне. Күбәлек. И вдруг әни 1-2 ел элек ишетте, кемдер җырлады, телевизордан күрсәттеләр, япь-яшь кенә кыз күбәлегемне җырлады, яңа, заманча җырлады. Ул әйтә, ой, нинди кызык. То есть даже әнигә кызык булды. Менә традиция дигән әйберне саклау һәм бирергә яшьләргә возможность күрсәтергә үзләренең юлларын, ничек алар күрәләр шушы. Яңа сулыш өстәргә шулай бит. Конечно, заманча. Ул һәр вакытта менә шул яңа аның репертуарында да бит. Карагыз аны, менә ул әйтик, җыр-бию ансамблендә башлаган үзенең хезмәт юлын. Аннары менә ул замандагы эстрада оркестры. Иң мөһиме, аны хәзер алып тыңласаң, ул хәзер дә ничектер яңаша яңгырый һәм аларны да яңартырга кирәк. Менә алар иң беренче булып шушы эстрада, шушы әһәңнәрен кертүче Әлфия апа, Илһам абыйлар. Менә ул хинчадан җырлый. Айлы тел яктатын. Тәрҗемә итеп хинчадан. Аннары Әлфия апа менә
Бердән-бер безнең республикабызда менә бик күп чит телләрендә җырлаган филармония артисты буларак, ул 16-17 чит телендә җырлаган җырчы. Һәм мин инде менә шушы конкурста җиңгән, бер якты гомумән менә катнашкан, җиңгән барлык конкурсантларның иҗаты менә шундый якты булсын иде. Менә чөнки үрнәк алырлык безнең Әлфия апабыз бар. Менә барысында дип әйтеп булмый инде, чөнки талантлар алар күп булмый. Безнең Әлфия апабыз да бит ул бердән-бер шундый Миллионга бер шулай бит. Шуңа күрә уңышлар юлдаш булсын яшьләргә. Амин. Һәм чыннан да менә бу традиция һәм яңа сулыш. Без 22 октябрь көндә дә гала концертта Әлфия апаның дәвамчыларынан нәкъ шуны көтәбез дә һәм әлбәттә аларга уңышлар телибез. Һәм бүгенгә саубуллашабыз, исән-имин булыгыз.你像是